Әз хәзер сезнең игътибарга актуаль әңгәмә сәхифәсе, аны журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Соңгы вакытта татар телен саклау һәм үстерү юнәлешендә байтак кына чаралар барлыкка килде. Шундыйларның берсе Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан мәдәният министрлыгы белән берлектә оештырылган Аулаги батл проекты. Бүген әлеге чараның актив катнашучыларыннан булган Дания Сәләхова һәм Зәлия Нурия Әхмәтова белән шул хакта сөйләшербез. Хәерле көн, хөрмәтле ханымнар. Иң беренче сүзне минем Дания ханым сезгә бирәсем килә. Сез Чуашстаннан кайда килгәнсез һәм Аулагида чит кеше түгел. Сез хәтерем ялгышмаса Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, укытучы. Менә Чуашиядә сезгә туры килдем ул Аулагилар. Чөнки Аулагилар ынтылганга әле күп вакыт үтмәде шикелле тормышта. Менә Аулагиларны мин әлбәттә хәтерлим, әниләр, әбиләр сөйләгәне буенча инде. Аннарсың безнең заманда, үзебезнең заманда ул Аулагилар башка төрлерәк иде. Анда инде безнең кызлар менә мәктәп укучылары 10нчы классны бетергәндә инде һәр вакыт шулай бергәләп җыелышып, чәйләр эчә идек инде. Аннарсың инде егетләр керәләр иде, шунда инде. Егетләр керәләр иде, шунда рәхәтләнеп биеп инде. Шулай булса да барыбер татарча бию көйләренә рәхәтләнеп биедек. Стәлләрне җыеп ала идек инде башта. Аннарсың бөтен мебельләрне тертеп куеп, диваннарны, анда нәрсә барында креслоларны тертеп куеп инде. Егетләр керерлек иттереп урыннар әзерләп куя идек. Егетләр килеп керә иде, рәхәт күңелле булып китә иде. Ул инде күбрәк я классташ егетләр, я инде шулай яшьтәшләр инде, авыл егетләре. Укыган җирдән шул Аулак дип аталмайды ул бездә. Кызлар янына дип кайта идек инде. Шул кадәр күңелле иде. Кызлар янына дип кайта идек. Аны инде ул безнең гадәткә кергән иде. Шул 10нчы классны бетергән чакта кызлар һәр суббота сайын керәләр иде. Мәктәптән шелтәләмиләр идеме? Сез үзегездә укытучы. Ничек кенә шелтәлиләр иде. Әлбәттә, аннарсың үземә дә туры килде. Менә шушы кызларны җыймагыз дип әйтеп йөргән. Күңелемдә минем гел шундый матур җыенны булдыру теләге иде. Чөнки ул шул кадәр истә кала торган нәрсә инде. Менә әбиләр, әниләр сөйләү буенча Аулагилар бит инде ул башка төрлерәк булган, анда егетләрне кертмәгәннәр, егетләр бит инде алар тышта гына булганнар һәм инде ишек аша гына сөйләшкәннәр. Әйе, менә кайнанам һаман гел шуны сөйли инде. Ишек аша әллә ничә егет белән сөйләшергә мөмкинлек бар иде инде. Барыбер дә танышу, кавышу өчен булган бит инде бу Аулагилар. Ишек аша сүз куешканнар, аннарсың инде кияүгә чыгып киткәннәр. Бүген андай ихтияҗ юк шикелле менә бүген. Бүген теләгән кеше теләгән кызлар белән, егетләр белән таныша ала, теләгән җирендә клублар бар, мәдәни йортлар бар, кирләп эшләп торган. Менә бүгенге форматы сезгә калса нәрсәсе белән кадерле ул? Бүгенге яшьләргә менә, бүгенге яшьләр аны кызыкмы ул? Әллә ул без алар кичәп табабызмы бу форматны? Бүгенге Аулаги батл менә аның исеме дә инде батл, яңалык бит инде ул менә яшьләр өчен шундый ярыш форматы. Яңгырашлы, әйе, ул интеллектуаль уен инде. Менә анда күбрәк үз белемеңне, менә татар классикларының белемен күрсәтергә мөмкин. Һәм инде ул бик кызыклы. Менә татар әдәбиятын өйрәнер өчен балаларга да бик зур этәргеч дип саныйм мин аны. Зәлия ханым, Мәскәүдә торып иҗат итүче ханым ничек килеп эләкте Аулаги батылга? Аулаги батылга Сәрия ханым белән социаль шелтәрләрдә таныштык иң беренче. Ул минем шигырьләрне укып, карап барган. Аннары инде ул миңа язды да Казанга очрашуларга чакыра башлады, үзләренең шагыйрәләр белән очрашуга. Мин инде мин бит Мәскәүдә торам, тиз генә килеп җитә алмыйм дигәч, шул очрашуларга алданрак хәбәр бирә башлады. И 21 елның февраль айында иң беренче мәктәп балалары белән очрашуларга чакыргач, мин бик кызыксыну белән килдем. Шул элеккеге әби бабайларның Аулагиларын ишетеп беләм, бит инде сөйләгәннәрен ишетеп искән кеше. Монда ничек булыр икән? Замана балалары бит инде хәзер укырга яратмыйлар дип әйтәләр. Татар теле бетә дип кычкыралар бит инде төрле яктан. Шуның өчен тем более Казанда татарча булгач инде 180-нче гимназиядә татарча укыйлар микән Казанда дип инде зур шәһәр бит инде.
Шулай килгәч, миңа бик ошады. Балаларның татарча матур иттереп сөйләве, татар классикларының укыганнары, әдәбият буенча белемнәре бик яхшы. Менә без җыелма шагыйрәләргә бик әйбәт каршы тордылар алар. Бөтен татар граф гадәтләре буенча уеннар күрсәттеләр, җырлаштылар, биештеләр. Шагыйрәләр нәрсә өйрәтергә тырышып килгән, алар барысында безгә Аңлашу булды инде. Аңлашу Аңлашу булды. булды. Шуннан инде мен юкка гына татар теле үлә, бетә дип кычкырып йөриләр дип әйтәләр дип, балаларның шундай татар телен яхшы белүләренә, әдәбиятны белүләренә бик шатланып кайтып киттем инде. Яннан Сәрия ханым чакырган сайын, минем вакытым булган сайын килә башладым. Татарстанның төрле районнарында Сава, Кукмара, Орча районнары күптәнге хыялларым ия. Анда Орча районында уранда мишләр салып, миштәге коймаклар пешереп, татарча җырлап, биеп балаларның безгә каршы алдылар. Шунысы бик искитергеч булды. Тукайны алып кайтуларын, атлар җигеп, ничек Тукайны бала килеш алып кайтканнарын күрсәтеп, анда безнең күзләрдән яшьләр килеп, шундый җылап карадык, без аларны бик әйбәт булды. Кукмарада сәхнә бизәлешләре бик матур аерылып тора, шулай. Шуның өчен мин бик шатланып, үземнең татарлыгыма бик горурланып, бик шат булып кайтып китәм инде шундый энергия алып. Димәк, күңелеңдә булса, Мәскәүдә яшәсәң дә, Брюссельдә яшәсәң дә татарлык булсын ми дигән сүз, диме? Үзегезнең балаларыгызга татарлыкны ничек сеңдерәсез? Белүемчә, сезнең дә балаларыгыз бар. Минем улым бар. Ул минем инде кичкенәдән Салаватның җырларын җырлап үсте, бик матур иттереп, менә татар кызына өйләнде дәргә була. Бик татарча, татар тормыш алып бара инде. Әлбәттә. Сез бит инде булай җыруыгыз тик торган түгел, 23 июльдә, хәтерем ялгышмаса, Агабазар фестивалендә сез бу фестивальдә катнашачаксыз, әйме, командалар булып. Шуңа әзерлектә булгандыр инде бу. Шунда әзерлек булды. Вот Лаиш районына бардык без, Лаишка. Анда җиләк батыл ясадык. Ул җиләк батылның безнең җиләк җыюы гына булмады. Тоже татар җырларын җырлап, матур иттереп әзерлек булды, сезнең фестивальгә әзерлек булды, инде кайткач ашау ичү генә түгел, шул арада стель артында без туралган шигырьләр дитеп, шигырьне җыеп, аның авторларын белеп, репетиция булды. Репетиция булды. Тапшыруга килү өчен бик зур рәхмәт, ихлас җавапларыгыз өчен рәхмәт. Алга таба да шулай итеп уйнап, биеп, җырлап яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Сау булыгыз.